Гаделлек. Бүген без карыйбыз бик мөһим сорауны. Хәзер сездән сорасам, вакыт башында сез гаделме дип, бөтенегез дә җавап бирер инде. Мин, әлбәттә, гадел. Мин һәрвакыт гадел дип. Шул сорауны мин бирермен. Инде биргән соң үзегез үзегездән сорарсыз вәгазьнең ахырында. Без гаделме, гадел түгелме? Кешенең иң теләгәне бу дөньяда, бәлки яшәү дә түгелдер, бүтән әйберләр дә түгелдер, иң теләгәне уйлап табылса, бу гаделлек. Бигрәк тә безгә гаделлек, гаделлеккә без мохтаҗ, үзебезгә карата. Бу тормышның безнең нигезе. Һәм инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелә торган иң зур гөнаһларның берсе гаделлек. Һәм Аллаһ Тәгалә гаделлекне ярата, гаделлекне тормышка ашыру өчен. Уйлап карасагыз, кыямәт көнендә без барып ирешкәч, Аллаһ Тәгалә безне, ул бит инде болай да бөтен нәрсәне белүче, күрүче, ишетүче, һәрбер гамәлләребезне санап баручы, билгеләп баручы. Ул безне бер сүз әйтмичә, бер кешегә аңлатмыйча атырга мөмкин, кемне утка, кемне җәһәннәмгә, кемне җәннәткә кертергә мөмкин. Ләкин ул алай эшләми, дип әйтелгән. Анда без беләбез. Гаделлек нәрсәдә? Гаделлек шунда, кешегә күрсәтеләчәк Коръән Кәримдә кешеләр кисәтелгән. Нинди юлдан барсалар, алар гаделсез булалар, нинди юлдан барсалар, гадел булалар, нинди юлдан барсалар, алар Җәһәннәмдә, нинди юлдан барсалар, алар җәннәттә булачаклар. Кешеләр кисәтелгән. Ләкин кешеләр ихтыярый. Һәр мизгелдә кеше үзе сайлый, нинди гамәлләр кылырга. Һәм кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә үзенең чиксез гаделлеге белән иң гадел зат буларак болар бөтенесен тотып кына атмый утка. Кешеләргә башта бирә гамәл дәфтәрен һәм күрсәтә, менә синең гамәлләрең, менә шушы гамәлләрең аркасында Син утка керәчәксең. Бу нәрсә гаделлек. Кеше аңлап керәчәк утына. Әйе, әйе, миңа кире кайтасы, ләкин инде соң. Мин кеше аңлый, үзенең гаепле икәнен, Аллаһның гадел икәнен күрә. Кеше кешегә иң кыены, аны аңламыйча, нәрсәнедер җәзага да дучар итсәләр. Ул уйлый, бу гаделсезлек дип. Аллаһ Тәгалә алай кылмый. Аллаһ Тәгалә кешегә күрсәтә гамәл дәфтәрен. Кем җәннәткә керә икән, аңа гамәл дәфтәрен күрә, ул шатлана. Кем җәннәт әһеле, җәһәннәм әһеле, гамәл җәзасын күрә һәм ул инде кайгыга бата. Һәм бу Аллаһның гаделлеге, кешегә аңлата, күрсәтә, ни өчен, ни өчен бер генә гамәл дә саналмыйча калмый. Бу Аллаһның чиксез гаделлеге. Һәм бу дөньяда да гаделлек кешеләргә, җәмгыятькә бик зур тәэсир итә. Безнең иң көткәнебез башка кешеләрдән ул гаделлек. Һәм бу турыда мин кыскача гына мисал китереп үтәсем килә. Мөселман булмаган җирләрдә дә гаделлекнең дәрәҗәсе зур икән. Чөнки Аллаһ Тәгалә бөтен кешеләрне дә бу дөньяда кыямәт көненә кадәр мөмкинчелек бирә яшәргә. Шул сәбәптән мисал китерәсе килә, унсигезенче гасырның уртасында булган хәл, гаделлек мисалы. Монтескье дигән бер галим булган һәм ул атасы белән ачуланышкан. Һәм ул әйткән, Мин бөтен кешегә җәмгыятькә игълан иткән, мин әтием белән ачуланыштым дигән. Һәм ул әйткән, аның мин турында сөйләгән сүзләренә игътибар итмәгез, тыңламагыз дигән. Бу эш безгә әлбәттә якын. Без һәрберебез бу эшен бик канатланып кабул итәбез. Һәрвакыт без шулай әйтәбез. Ул шулай эшләде, шуңа күрә мин аңарга шулай эшләдем. Ул шулай эшләмәгән булса, әлбәттә, мин аны эшләмәгән булыр идем. Ул кеше гаепле, без үзебез кылабыз золымлык һәм гаеплебез белән кеше. Ул шулай эшләү сәбәпле без начар эшләдек. Үзебез түгел, аның аркасында, ул гаепле. Ләкин бу кеше алай гына булса тарихка кереп калмаган булыр иде. Ул әйткән, без әти белән ачуланыштык. Ул минем турында нәрсә әйтсә, аңа игътибар итмәгез. Ләкин ул дәвам иткән. Бу әйткән, Мин аның турында да нәрсә әйтсәм, аңа да игътибар итмәгез дигән. Һәм бу, күрәсең, без кыска гына бер җөмлә җәмгыятькә бик зур тәэсир иткән. Кешеләр аптыраганнар. Беренче өлешен бөтен кеше кабул итә, икенче өлешен ул әйткән үзе турында да. Чөнки ни өчен ачуланышканда кеше гадел була алмый. Бик кыен кешегә гадел булып калырга. Шуңа күрә ул алдан ук әйтеп куйган, мин аның турында нәрсә әйтсәм дә, минем сүземне тыңламагыз дигән. Чөнки мин гадел була алмасмын дигән. Шуңа күрә бу бик каты тәэсир иткән җәмгыятькә. Ни өчен мин сезгә аны сөйлим? Чөнки ул вакытта тәэсир итмәгән булса җәмгыятькә, бүген дә без аны тота белмәс идек. Бу һәм Аллаһ Тәгалә тарафыннан иң яратылган ул инде гаделлек. Без аны алга таба күрербез, мисал да китерәбез. Дүртенче сүрә, 135 аят, Ниса сүрәсе. Аузу билләһи минәш шайтанир раҗим. Йә әйюһәлләзина әмәнү, куну каввамина бил-кисти шухадаа лилләһи шухадаа лилләһи вәләү галә әнфусикум әүил вәлидәйни вәл әкрабин. Һәм мин сезгә аның тәрҗемәсен дә бирәм, игътибар белән карарга кирәк. Моңардан көчле сүзләр кешеләр уйлап чыгара алмый, бу күрсәтә Аллаһ Тәгаләдән Коръән иңдерелгән икән турында. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә иман китергән бәндәләргә. Чөнки иман китергән, китермәгән бәндәләр алар нинди генә гамәлләр дә кылырга мөмкин. Хайванга караганда түбәнрәк килеп чыга. Иман китермәгән кеше ул нинди генә гамәлләр кылса соралмый, чөнки ул иман китермәгән. Аның күңелендә иман юк, аның чикләре юк. Ул чиксез золымлык кыла дөньяда. Һәм ул карап та тормыйча атыла җәһәннәмгә, чөнки аның иманы юк. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә иман китергән бәндәләргә, йә әйюһәлләзина амәнү. Нәрсә ди? Куну, булыгыз. Гаделлекне тормышка ашыручылар, гаделлекне гаделлекне тормышка ашыручылар, кайчан Аллаһ Тәгалә каршында шаһитлек биргәндә. Һәм дәвам итә Аллаһ Тәгалә. Кайчан бик кыен тыңларга мөмкин булган, кайчан сезнең үзегезгә каршы шаһитлек бирергә туры килсә дә, барыбер гадел булыгыз. Һәм кайчан шаһитлек бирергә туры килсә, әтиегез, әниегезгә каршы гадел булыгыз, дөреслекне әйтегез. Һәм якыннарыгызга каршы шаһит булырга туры килсә дә, аларга каршы да шаһит шаһитлек бирегез. Һәм бу безнең өчен бик кыен. Мин сезгә алдан әйткән идем, гаделме без? Уйлап карасак, шайтан безне котырта. Бу очракта ул бит синең туганың, ул бит синең әти-әниең. Әтиеңә, әниеңә Коръәндә кушылган бит үф дип тә әйтмәскә, ә син аңа каршы әйтәчәксең. Ләкин Аллаһ Тәгалә куша. Шаһитлек биргәндә гадел булырга, аларга каршы икән, каршы әйтергә. Туганнарыңа, якыннарыңа, әти-әни һәм үз-үзеңә дә каршы булса, шаһитлек бирергә кирәк. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә белүче, ул иң гадел. Ә шайтан юлы Болай гына әйт, болай гына әйт, болай гына әйт. Бу бит сиңа каршы әйтте, сиңа әйт, болай каршы. Шайтан юлы бик күп. Гаделлек бик кыен. Ни өчен? Уйлап карагыз. Болай без уйлап карагыз, ә ничек инде каршы сөйлисең әти-әнигә? Ә менә уйлап карагыз, Аллаһның хикмәт нәрсәдә? Әгәр дә без үзебез шул хәлдә калган булсак, ниндидер хәл булды, безне гаеплиләр. Һәм шаһит булып, безгә карата безне гаепләмиләр, без золымлыкның инде корбаны булдык. Золымлык безгә каршы кылынды. Һәм шаһит булып, бер генә кеше бар. Һәм ул аның туганы. Һәм алардан сорыйлар. Безгә нәрсә теләк була? Ул, ул гадел булсын. Гадел булсын. Ләкин аңа гадел булу бик кыен. Һәм безнең ул вакытта теләгебез Менә бу аятка туры килә торган гамәл булсын ул кешенең. Шуңа күрә без аңларга тиеш, без үзебез дә калырга мөмкин шундый хәлдә. Шуңа күрә без үзебез шаһит икән, үзебезгә каршы булса да, әти-әнигә каршы булса да, туганнар, якыннарыбызга каршы булса да, без гадел, гаделлек белән шаһитлек бирергә тиеш. Ничек бар, шулай әйтергә тиеш. Һәм, әлбәттә, бу бик кыен. Ләкин бер генә туры юл. Менә шушы гына юл белән Аллаһ Тәгалә разый була. Калганнары бөтенесе шайтан юллары. Һәм бу аятны алга таба дәвам итсәк, ул әле аның белән генә бетми. Аллаһ Тәгалә аңлата, шаһитлек биргәндә, әгәр дә шаһитлек бирә торган кеше бай булса да, яисә ярлы булса да, шаһитлекне гаделлек белән бирегез. Бу нәрсә дигән сүз? Аны төрлечә аңларга була, мин кыскача бер мәгънәсен аңлатып китәм. Бай кешенең байлыгына кызыгып, шаһитлек бирергә була. Яисә бай кеше яратмау аркасында кире аңа каршы шаһитлек бирергә була. Гаделлек, гаделлектән читкә китеп. Ярлы кешене жәлләп дип әйтик инде, кызганып, шаһитлек бирергә була, ул бит инде болай да ярлы. Ләкин ул эшләгән начар эш. Сез гаделлек шаһитлек биргәндә әйтергә мөмкин, ул аны эшләмәде. Ничек жәлләп ул кешене? Аллаһ Тәгалә аңлата, менә шулай эшләмәсенә өчен кеше. Шаһитлек бирер ул кеше бай булса да, яисә ярлы булса да. Аллаһ Тәгалә дәвам итә аятта, чөнки Аллаһ Тәгалә аларга караганда сезгә караганда якынрак. Аллаһ Тәгалә яхшырак. Килеп чыга без кемдер жәлләп, байга, байны жәлләп яисә Фәкыйрьне жәлләп. Алар яклы, шаһитлек бирсәк, килеп чыга, без үзебезне, үзебез алар турында кайгыртабыз, Аллаһ Тәгаләгә караганда күбрәк килеп чыга, Аллаһ Тәгалә өстенрәк куябыз. Аллаһ Тәгаләнең хәлләрен белүче, Аллаһ Тәгалә үзе кайгыртучы, аларның кайгырта. Алар яклы Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә гаделсезлек белән кимчелек кыерсытырга бирмәячәк. Ләкин без үз ирегебез белән Алар яклы булып, нинди сәбәпле шаһитлек бирәбез икән, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә без моңа разый булмый, чөнки без Аллаһтан үзебезне өстен куябыз. Без уйлыйбыз, без гаделрәк бу ситуациядә. Бу ситуация кеше калган Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, кодрәте белән генә. Һәм Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә бу аятта дәвам итә. Һәм шаһитлек биргәндә ди Аллаһ Тәгалә, хисләрегезгә, уйларыгызга бу нәфс килеп чыга, бирелмәгез. Гадел булып калыр өчен. Һәм менә алдан килгән карта бу тагын бер тапкыр тагын да көчәйтә аңлатманы. Чөнки без кемдер яратмаска мөмкин. Яисә без яратмыйбыз тулык ниндидер халыкларны. Ниндидер халыкларны яратмыйбыз. Яисә хатын-кызларны кемдер яратмый. Хатын-кызлар ир-атларны яратмаска мөмкин. Һәм һәрвакыт алар менә бу төркемгә каршы шаһитлек биргәндә кеше гаделсезлеккә барырга мөмкин. Үзенең менә кемдер яратмау аркасында. Яисә без кемдер яратмыйбыз. Яисә булырга мөмкин, кемдер безне яратмый. Кемдер безнең дошманыбыз. Ә килеп чыга шактый төбәргә кирәк була. Һәм безгә бик кыен бу очракта гадел булып калырга. Чөнки алар бит безне яратмый. Һәм без үч алу юлыннан кереп китәргә мөмкин, һәм шаһитлек бирергә мөмкин гаделсезлек белән. Ә Аллаһ та мине яратамы, юкмы? Алга таба, алга таба дәвам итә. Әгәр дә сез менә бу гадел юлдан, тайпылсагыз, гадел юлдан чыгып, алдап, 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 дөрес булмаган шаһитлек бирсәгез, яисә шаһитлектән шаһитлеккә бармасагыз, шаһитлектән баш тартсагыз, куркып яисә берәр сәбәп белән. Аллаһ Тәгалә бу очракта күрүче сезнең гамәлләрегезне, ди Аллаһ Тәгалә. Менә бу бик бу дөньяга туры килә торган аят, ничек без бу дөньяда яшәргә тиеш? Гадел булып калу кешегә бик кыен. Шайтан котырта. Гадел булсаң, синең югалыр бөтен нәрсәң. Сиңа менә болай эшләсәң файда булыр, дип шайтан котырта. Һәм без ул юлдан кереп китергә безгә бик җиңел. Ә шаһитлек булу бик кыен. Ләкин гаделлектә, гадел булып калу бик кыен. Ләкин гаделлектә көч. Ни өчен? Чөнки фәкать гаделлекне генә Аллаһ Тәгалә ярата. Гадел гамәлләрне, гадел шаһитлекне Аллаһ Тәгалә кабул итә. Кыямәт көнендә без җавап бирәчәкбез һәрбер шаһитлек китергән очракларыбыз өчен. Һәм вәгазьне бетерәсе килә, кыскача гына вәгазебезне бетерәсе килә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисе белән. Ул әйткән, Шаһитлек кылучы кешеләрнең, шаһитләрнең иң яхшысы сорамыйча шаһитлек бирүче. Моны уйланып утырырга кирәк озаклап, тырышып, өйдә домашний задание күп килеп чыга инде. Чөнки бер утыруда аңлатмаска мөмкин. Кыскача мин мәгънәсен үзем ничек аңлаган, шулай аңлатам. Чөнки без нәрсәне күрергә мөмкин. Гаделсезлекне бездән сорамыйлар, таләп итмиләр шаһитлек бирүне. Һәм без әйтмибез. Яшереп калдырабыз. Ә килеп сорагач, тотып сорагач, әйт, булдымы шулдан? Бу чакта гадел булсак та, бу иң яхшы вариант түгел. Без бездән сораганчыга кадәр, чөнки килеп сорагач, безнең бүтән юлыбыз юк инде. Ә сораганчыга кадәр безнең әле Аллаһ Тәгалә каршында бар ике юл. Аллаһ Тәгалә риза була торган юл, сораганчы шаһитлек китерү, әйтү, ниндидер эш турында. Ә сорагач инде дәрәҗәсе күпкә кимрәк була. Чөнки сорагач, инде аны бөтен кеше җавап бирә. Ничек булса да. Шуңа күрә шаһитлек бирүчеләр иң яхшысы инде ул сораганчы шаһитлек бирүче. Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен бу дөньяны гадел рәвештә үтеп китәргә, Аллаһтан рәхмәтенә ирешергә һәм Аллаһтан ирешеп, рәхмәтенә ирешеп, Аллаһтан иң зур була белгән, иң зур бүләге булган җәннәтләргә керергә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен.